Татарстанның 8 районында шу исәптән зәйдә быел сәламәтлекләрендә когнитив бозылулары булган 18 яшьтән өлкән кешеләр өчен бүлек ачылды. Ул Радыс халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплексы үзәгенең көндезге бүлеге. Основной целью деятельности Бүлекнең төп эшчәнлеге булып социаль хезмәтләр алучы кешеләрнең яшәү сыйфатын яхшырту, аларда когнитив функцияләрне саклау ди Валентина Каминская. Бүгенге көндә үзәккә сәламәтлекләре шикле 2 төркем кеше йөри, аларның һәрберсенә социаль хезмәтләр өчен индивидуаль программа калыплана. Аңа өйгә йөреп, шулай ук педагог, психолог, юрист ярдәме дә керә. Көндәлек шөгыльләр кешене яхшы көнгә ишарәләүче физик күнегүләрдән башлана, физик күнегүләрдән соң психолог белән шөгыльләр дәвам итә. Давай, Саша, что ты скажешь? Желаю здоровья, хорошего настроения. Здоровья. Әлеге контингент кешеләр бик тыйынмаучан, шуңа күрә аларга беренче чиратта үзләрен контрольдә тотарга туры килә ди Тамара Шуферина. Үзәктә махсус җиһазлар белән шөгыльләр уздыруга мөмкинлекләр бар. Белгечләрнең бер бөтен булып эшләве әлеге бүлеккә йөрүчеләрне борчу сагышлардан аралый. Миңа бу бүлеккә йөрү ошый, рәсем төшерәбез, гимнастика ясыйбыз. Тиздән 31 декабрь яңа ел җитә ди Римма Ямилова. Новый год будет. У нее такой комочек, снежочек. И теперь, внимание, начиная сверху, смотрим сюда. По каждому участку мы проходим 1 раз. Бүлеккә йөрүчеләргә аеруча рәсем ясау шөгыле ошый. Әлеге бүлек физик мөмкинлекләре шикләнгәннәрне рәсем ясау аша тернәкләндерү проектының иҗтимагый инициативы Республика социаль проектлар конкурсына җиңү яулау бәрабәренә эшләй. Иҗат баш миенең гадәти тормышта кулланылмаган өлешен эшләргә этәрә. возникновению новых Иҗат активлыгы процессында кан йөреше, баш мие эшчәнлеге яхшыра. Бу исә баш миенең төрле эшләре белән яңа элемтәләр барлыкка китерә ди Валентина Каминская. Резима Кашапова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.